Юлга оппак қарлар түшәп, жаныбызга нурлар істәп, яңа ел килә, яңа ел. Күңелләрдә оппак хисләр, хисле булсын кышкы хисләр. Яңа ел килә, яңа ел. Күтүп алдык ак карларны, каршыларга ак таңнарны. Яңа елны бик тә сагынып, килде кышлар, очты карлар. Җитәкләшеп уздып барлар, күбәләктәй канат кагынып. Яңа елда яңа бәхет, яңа елда шундый рәхәт. Кар чимелти аяк астында, ак карларга басып узам. Ул юлларда карлар туза. Яңа ел килә, яңа ел. Әйдә чыгыйк урамнарга, уралырга, бураннарга. Чыршы оппак карга тиренгән. Яңа туган алсу таңнар. Тыныч булсын иде җаннар. Якты хисләр җанга чигелгән. Зур өметләп, баглап ел сайын. Көтәбез без сине яңа ел. Автор Гөлнур Галимова.